Хәерле көн, дуслар. Менә бүгенгесе көндә рәхәтләнеп авылга кайтып, шушындый авыл мунчасында утын белән түгел, чөнки хәзергесе көндә безнең авылда цивилизация бар, 21-нче гасыр, һәм шуңа карата безнең мунчабызда газ кергән, менә гөрләп эшләп тора факелы. Шуңа да без бүгенгесе көндә любой вакытта кереп 15 минутка, 20 минутка факелны көчлерәк ачып, рәхәтләнеп кызган мунчаны керә алабыз. Әлбәттә, 1-2 чиләк пар да чыксын өчен жылымсырак су салып җибәрсәң, тагын да кайнаррак булачак безнең ләүкәбездә. Әлбәттә, кайын, имән агачыннан ясалган себерке белән чабынып, менә сезнең алдыгызда бүген шушындый форматта видео язма калдырасы килгән иде. Үпкәләмәгез, ни өчен дисәгез, бүген русча әйткәндә YouTube'ның каналын карау һәм карауны күпләтү ысулларын кулланучы профессионал кеше белән сөйләшкән идем. Ул миңа тәкъдим итте. Рәсим, әгәр дә син бүгенгесе көндә шулай видео яздыру, үзеңнең тормышың турында сөйләү һәм гомумән шушы татар канал дигән проектны алып барасың килсә, сиңа тәкъдим итәм беренчедән 150-200 гә чаклы видео YouTube каналыңа тутырырга һәм аны ничек әйтик теге общий просмотрга куймаска, шушы общий просмотрга куймыйча гына үзең өчен төшереп, сәләтеңне арттырып, сөйләү сәләтеңне арттырып, сүз байлыгын арттыру өчен һәм видео камера алдында үзеңне тота белү өчен шул чаклы видео язмалар тутыр диде. Шуннан соң гына синең теләгең һәм сәләтең артса, теләгең бетмәсә, шушы видеоблогны алып барырга тагын дәвам итәсең килсә, син уже профессионал яктан мөрәҗәгать итәләсең миңа һәм без инде профессионал иттереп башка калган видеоларны төшерә башлыйбыз диде. Шуңа күрә мин бүген нинди видео төшерәсе килә, башыма творчество дигән әйтегәндә нинди уй килә, шуларны барысын да яздырып барырга исәп булдым. Иренмичә генә. Бүгенгесе көндә көндез карап утырдым. Балалар белән бергә утырган чакта телевизордан Лунтик дигән мультик белсәгез, Лунтик мультигы бара. Безнең бит инде үзегез беләсез, хәзерге вакытта самоизоляция, ябылган чаклар, хәзер ачылып килә инде ул, масочный режим диләр, кибетләргә, каян башка җирләргә кергәндә, барганда, урамда җөргәндә бөтенесе маска киеп һәм перчатка киеп җөргә тиеш булды. Шуңа карамастан режим дип әйтик инде, бүгенгесе көндә балаларыгызга аңлатасыгыз килсә, әти бүген безнең нинди замана соң, әти без ничек яшибез дисәләр, алай димиләр инде балалар. Сораулар тугалый, чөнки минем зур улыма бүгенгесе көндә 10 яшь тулды һәм ул 4-нче сыйныфка барачак, 2-нче елга, 3-нче сыйныфны бетереп килә. Аңар кайсы бер якларны аңлатырга туры килә. Нигә шулай, нигә без шулай көне-төне чабабыз, акча эшлибез, нишләп кайсы бер шакта ала алмыйбыз зур һәм бәяле товарларны дигәндә, нишләп шулай акчага бөтенләй бер бәйле, ничек мөнәсәбәтләр туа безнең бер-беребез арасында, кешеләр арасында, ничек яшәргә алга таба дигәчтән, менә шушындый режимда яшибез бүген. Сак бул улым, һәм аңлыйсың килсә, менә шушы серияны карап җибәр әле дип, ул бер 15-20 минут бара бугай инде, мин аның хәзер исемдә түгел.
Бүгін битінде біздің турысын айтканда полицейский режим деп айтайық. Урамда да, дәулетібізде де. Шушы полицейский режимні көрсеткен бір серияны сізге тәқдим етем. Мен ана шушы видео язма астына ссылкасын қалдырам. Кіріп қарағыз. Хам балаларыңызға шуны көрсетірсіз, әгер сұрасалар. Қызық болса, шулай сізге тәқдим етем. Бүгінгі күнде барысы да аңлашыла ол серияда. Барысы да көріне, неше киттіріп шушы лунтик һәм аның дуслары, һәм булган башка хайван, кортлар, бүҗәкләр бер-берсе белән мөнәсәбәт иткән серияда миңа калса, ул серияны зирәгә чыгармаганнар. Ул серияны ясаучылар аны аңлап төшергәннәр. Шуны карап җибәрегез әле. Тәкъдим итәм. Ярый, исән сау булыгыз, сау булып торыгыз.